Hayırlı irte, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Гөлназ Ибраһимова. Бүген 3 ноябрьдә Казан Экспода Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елын ябу чарасы уза. 2023 елны республика әлеге билге астында уздырды. Биредә кунаклар өчен кызыклы матур тамаша әзерләнгән. Татарстанның барлык район шәһәрләреннән килгән 500дән артык артист республикабызда яшәүче дистәләгән халыкның мәдәниятен чагылдырган музыкаль номерлар тәкъдим итә. Иртәгә 4 ноябрьдә Мәскәүдә халыкара күргәзмә форум уза. Безнең республика анда күп телле адымнар мәктәбен тәкъдим итә. Анда балаларны 3 телдә укытуның уникаль моделе булдырылган. Шулай ук Татарстан дистәләрчә спорт ярышларын уздыру урыны буларак та билгеле. Россия президенты бу турыда булай дип белдерде. Россия хакимиятләренең бурычлары булып масса күләм спортны үстерү һәм спортчыларга ярдәм итү. Моның өчен бездә ресурслар бар. Безнең илдә физик культура һәм спорт үсеше иң мөһим дәүләт өстенлекләренең берсе булып тора. Иртәгә халыклар бердәмлеге көне. Шул уңайдан Татарстан халкына республика рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Россия дәүләтенең күп гасырлык тарихы халкыбызның гаять зур рухи куәткә ия булуын тагын бер кат раслый торган ачык дәлил. Татарстан Россиянең дәүләтчелеген, бердәмлеген ныгытуга лаеклы өлеш кертә. Милләтләрнең һәм конфессияләрнең үзара татулыгы, килешеп гомер итүе үрнәге булып тора. Милләтенә карамастан һәр кеше өчен яшәешнең нигезен ватанга тугрылык, ярдәмләшү һәм гаделлеккә ирешү теләге тәшкил итә. Ихлас күңелдән сезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык, игелек һәм бәхет телим диелә Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгатендә. Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан республикада төрле чаралар планлаштырылган. Казанда бәйрәм чаралары инде башланды. Шәһәр халкы өчен рәсем һәм костюм күргәзмәләре, фильмнар һәм әкиятләр күрсәтү, концертлар әзерләнгән. Чаралар төрле мәдәният йортларында, китапханәләрдә, яшүсмерләр үзәкләрендә уза. Бәйрәм чаралары белән тулырак Казан мэриясе сайтында танышырга була. Татарстан башкаласында 115 милләт вәкиле яши. 39 милли мәдәни берләшмә эшли. Алар барысы да ел дәвамында актив эш алып бара. Республика районнарында мәктәп укучыларының көзге каникуллары уза. Актаныш районы мәчетендә дә ир балалар өчен дини лагерь эшли. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул Аллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Токталачык егете Рүзәл Газетдиновның яттан өйрәнгән дугалары күп. Актанышта дини лагерь эшлисен белгәч, ул икедә уйлап тормыйча дини белемнәрен арттыру нияте белән бирегә килгән. Миңа әни әйтте, һәм мин Коръән укырга өйрәнәсем килә. Ислам Нәбиевның да бирегә тәүге килүе түгел. Ул үзе белән бергә энеләрен дә алып килә. Дагалар да инде шул ничек үземне вести. Лагерьга районның төрле авылларыннан 15ләп бала җыелган. Мәчеттә инде шулай ук Коръән Кәрим укырга, аның хәрефләрен танырга өйрәтәбез. Шулай намаз тәртипләрен өйрәтәбез. Шулай балаларыбызга кайнар чәй эчертәбез. Әлхәмдүлиллаһ, шушы мәчеткә йөрүче кардәшләребезнең ярдәме белән балаларыбызга инде соңгы көнендә бүләкләр дә бирәбез. Инде менә балаларыбыз Аллаһка шөкер инде күбесе дип әйтергә кирәк. Һәрбер каникул чорында килә торган балаларыбыз, без инде яңа балаларны да көтеп калабыз. Укулар Татарстан Республикасы Диния нәзарәт тарафынан төзелгән махсус программа нигезендә алып барыла. Уку барышында балалар өчен төрле уеннар да оештырыла. Ләлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Татарстан милли китапханәсендә Тинчуринның 8 фотоаппараты күргәзмәсе ачылды. Драматургның уникаль фотоларын хәбәрчебез Миләүшә Гыйльфанова күреп кайтты. Халкыбызга легендар зәңгәр шәлне бүләк иткән мәшһүр драматург, актер, режиссер Кәрим Тинчуринның фотосурәткә төшерү белән дә шөгыльләнүе күпләр өчен яңалык булыр. Анда бит әле фото булуыннан битәр, аның энергиясе күпме? Менә карап торасың, ул теге Мадонналар, Джакондалар диләр, бу алардан да көчлерәк. Моның энергиясе биреп тора. Һәм ул аның менә үткән юлын бер үзек итеп күрсәтеп тора. Бу уникаль күргәзмә. 19-20 гасырда төшерелгән фотосурәтләрдә Салих Сайдашевны, Исмагыйль Усмановны һәм бәлки Тинчуринның үзендә күрергә була. Күп катлы грим астында кемнәр икәнен белгечләр һаман да ачыклый алмаган.
Ул бер заман эшсез калгач, Ленин исемендәге китапханәдә эшләп алган икән берничә ай. Ул бүгенгә милли китапханә. Шуңа күрә шундый фикер килде. Кызык булыр Кәрим Тинчуринны яңа яктан ачырга. Күргәзмәнең исеме Тинчуринның 8 фотоаппараты булса да, биредә күргәзмәгә бернинди дә фотоаппаратлар куелмаган. Атаклы драматургны отып үтергәннән соң НКВД аның бөтен фотоаппаратларын да конфискацияләгән. Бу Тинчуринның шәхси трагедиясе гына түгел, халкыбыз өчен дә трагедия. Бу 15 фотоның һәр берсе халкыбызның бай тарихы турында сөйли. Кәрим Тинчуринның хатыны Захидә дә моны бик яхшы аңлаган. Бу тарихны ул күренекле татар язучысы Рабит Батуллага ышанып тапшырган. Әкренләп ул остара барган. Аннан соң портрет әйберләрдә ана хатыны бик фотоларда саклаган аның чырыгында. Бүгенге көнгә килеп җиткән икән шушы шәхси әйберләр, фотолар, булар Рабит абый сезнең хезмәтегез зур рәхмәт сезгә. Әлеге эксклюзив фотолар күргәзмәсе бер ай дәвам итәчәк. Сез дә килми калмагыз. Миләүшә Гальфанова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны вәгазь, аннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Анда сезне Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вәли Әхмәтов белән очрашу көтә. Бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Ниса сүрәсенең 103-нче аятында дөрестән дә намаз ул вакыты билгеләнгән фарыз гамәл буларак йөкләнде дип әйтелә. Апас районында яшәүче мөселман кардәшебез Рәис Нигъмәтҗанов безгә намаз фазиләтләре турындагы вәгазен яздырып җибәргән. Намаз Аллаһ Раббыбызның фәрманы, фарызы, нуры. Бүгенге көндә намаз укымаучы кешене без бәхетсез дип әйтә алабыз. Ни өченме? Чөнки беләбез, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылырга чакырган мәзин хайя аләс-салах дип әйтә. Хайя аләс-салах, ягъни ашыгыгыз намазга дип әйтә. Шушыннан соң хайя аләл-фалах дип әйтә. Ягъни ашыгыгыз бәхеткә ирешергә. Аллаһ Раббыбызга гыйбадат кылыр өчен һәм дә җәннәтле булыр өчен, җәһәннәмнән имин булыр өчен азаннар 5 вакыт яңгырап тора. Әмма бүгенге көндә мөхтәрәм җәмәгать, ни кызганыч, намаз укучы булсынмы, намаз укымаучы булсынмы, барыбыз да шушы олы гыйбадәткә салкын карыйбыз. Сезгә беренче мисал китерәсем килгән иде. Кайберәүләр әйтәләр, Аллаһның рәхмәте булсын аларга, әле вакыт җитмәгән дип. Ничек инде вакыт җитмәгән? Хәдис шәрифләргә игътибар белән карасак, мөхтәрәм җәмәгать, анда балагыз 10 яшькә җитсә намаз укый башласын дип әйтелә. Ягъни менә шушы кешеләргә без әйтәсе килә, вакыт җитмәгән. Кайчан вакыт җиткән була? Инде кайберләребез мөхтәрәм җәмәгать әйтә, мин ди картайдым, улыгайдым, инде бер нәрсә дә хәлемнән килми дип. Кайберәүләр мөхтәрәм җәмәгать, мин фәхиш эшләр, бызыклыклар кылып йөрим, тәмәкесен тартам, аракысын эчәм, кызлар белән чуалам дип әйтә. Әмма игътибар белән карасак, Аллаһ Раббыбыз монда да җавабын Коръән-и Кәримдә безгә бирә. Кемдә кем бызыклык эшли, намазга тотынсын, намазга ябышсын дип килә. Ягъни фәхиш һәм бызык әйберләрдән намаз сезне имин кылыр дип килә. Инде сез фәхишлек, бызыклык кылып йөрисез икән, үзегезнең үзгәртергә телисез икән, Аллаһ Раббыбызның намазын укый башлагыз. Кайберәүләр әйтәләр, хәтерем юк дип, хәтерем начарланды дип. Тик бу да аклануның бер төре булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең фарызларын, фәрманнарын үтәмәс өчен нәрсә генә уйлап тапмыйбыз бит. Бу кызганыч намаз укучыларга да калга. Менә мисал. Аллаһның рәхмәте барыбыз да беләбез иртәнге намазның фазиләтен, анда нинди дәрәҗәләр икәнен. Әмма бүгенге көндә мөхтәрәм җәмәгать, иртәнге намазга тормыйча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям намазны ахырында кичектереп укыган дип үзебезгә фәтва чыгарып, фәрманнар биреп, шушындый рәвештә кайбер вакытта намазларга тормыйча калабыз. Кайбер вакытта намазларны укымыйча калабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Җәмәгать намазларына йөрмибез. Иң беренче чиратта үземне, аннан сезне намаз укучылардан булырга чакырып калам. Җәмәгать намазларыннан Аллаһ Раббыбыз беребезне дә аермасын иде. Һәм дә киләчәк тормышыбызда үзенең киң рәхмәтләре белән сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям белән бергә булып, аның мәҗлесендә мәҗлестәш булып, үзенең йөзен, дидарын күргән насыйп ва миясәр кылсын.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ala ва баракатуху. Шыннан да, намаз ул әдәм баласы өчен үзен камилләштерүнең һәм тәрбияләүнең мөһим ысулы. Барыгызга да камиллек һәм сәламәтлек теләп, бүгенгә сау буллашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.